Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина, алга таба төп темалар турында. Ошыгыч медицина ярдәме машинасына юл бирмәгән өчен 5 елга иректән мәхрүм итәргә мөмкиннәр. 3нче укылышта медикларны яклаучы яңа закон кабул ителде. Экранның яктылыгы тәрәзәгә төшә һәм юкларга кумаучалый. Чаллы-Тывының кайнар элемтә телефонына Зәп бистәсенең 17-дә А1 йортында яшәүчеләр мөрәҗәгать итте. Кибет киштәләрендә срогы чыккан товарлар күреп, бу хакта хәбәрне социаль челтәрләргә урнаштыра һәм нәтиҗәдә шәһәрдәшнең үзен судка чакыралар. Ни өчен? Бу хакта тулырак Ләйсән Ханова. Юлда ашыгыч ярдәм машинасын уздырмаган өчен җаваплылык көчәя. Дәүләт Думасы 3нче укылышта яңа закон кабул итте. Ул штрафлар күләмен арттыру, автомобиль йөртү хукукыннан хәтта иректән озакка мәхрүм итүне күздә тота. Машиналар юл бирмәү сәбәпле ашыгыч ярдәм машинасында пациент үлсә, гаепле кеше 4 елга колониягә дә җибәрелергә мөмкин. Чаллы ашыгыч медицина ярдәме станциясендә мондый күңелсез хәлләр еш буламы? Яңа законга медикларның карашы нинди? Рима Султанова репортажында. Ашыгыч медицина ярдәме станциясе һәр көнгә 500 кешегә медицина ярдәме күрсәтә. Һәрбер бригада сменага 10-13 тапкыр рейска чыга. Алар авыру янына мөмкин кадәр тизрәк барып җитәргә бурычлы. 20 минутта машина барып җитәргә тиеш. Әлбәттә, хәзер җәй көне күп җирдә юл төзиләр и шуңа күрә вакыт озыная. Кич иртә халык эшкә барган кайткан сәгатьләрдә башка автомобильчеләр юл бирмәгән чакта бик кыен, ди машина йөртүче Фидаил Фәхретдинов. Ул ашыгыч ярдәмдә 4 ел эшли. Юл бирмәү сәбәпле ничек нәрсә булсын. Анарга китергә урын юк. Шуңа юл бирә алмый ул. Бара торган кеше шулай. Ул тырыша биргән, но не получается. Кешеләр аңлы юл бирәләр, безгә бирәләр. Белмим, миңа сораганы юк. Наглы бирмәүчеләр юк. Кызганычка каршы ЮХИДИ мәгълүматлары буенча ашыгыч ярдәмгә каршылык ясау очраклары бар. Хәзер юл бирмәгән өчен 500 сум штраф я йөртү хукукыннан мәхрүм итү каралган. Яңа законда җәза катырак. Штраф 3000-нән 5000 сумга чаклы, йөртү хукукы 2 елга алынырга мөмкин. Юл бирмәү аркасында ашыгыч ярдәм машинасындагы авыру зыян күрсә, я үлеп китсә 2 елдан 4 елга кадәр төрмә көтә. Медицина хезмәткәренә үтерү белән янаганда 5 елга кадәр иректән мәхрүм итү карала. Ашыгыч ярдәм станциясе хезмәткәрләре яңа закон пациентларның һәм аларның тормышын саклар дип ышана. Рима Султанова, Сергей Вилданов, яңалыклар. Экранның яктылыгы тәрәзәгә төшә һәм юкларга кумаучалый. Чаллы-Тывының кайнар элемтә телефонына Зәп бистәсенең 17 А1 йортында яшәүчеләр мөрәҗәгать итте. Аларның сүзләренә караганда, күп катлы бина каршында урнаштырылган реклама экраны инде берничә атна тыныч яшәргә ирек бирми. Лилия Гатина дәвам итә. Экран медицина үзәге бинасында 10 апрель айында урнаштырганнар. Бер ай элек эшләтә башлаганнар. 17А01 йортында яшәүчеләр әйтүенчә, проблема шул чактан башланган. Төнлә тәрәзәләргә экраннан яктылык төшә. Бу күп уңайсызлыклар тудыра ди шәһәрдәшләр. Алар йокысызлыктан зарлана. Нык безне бер шей, нык безгә авыр. Biz бит булай да олы кешеләрне ашажыклы, без бөтен тәрәзәләребез шул якка караган. Шуңа күрә, конечно, ул шит безгә нык мишайт итә. Реклама экраны медицина үзәге милке санала. Оешма вакиле безгә барлык кирәкле документлар рәсмиләштерелгән булуын әйтте. Экранның эш вакытын медицина үзәге хезмәткәрләре үзләре иртәнге 7-дән кичке 9-га кадәр итеп көйләгән. Күптән түгел клиникада серверны үзгәртү буенча эш алып барылган булган. Шул вакытта күрәсең төзүксезлек килеп чыккан диделәр клиникада. Экранның төнлә дә эшләве турында бирдә бездән белделәр. Конечно, нам тоже заинтересованности нет. Лишнее время транслирует, так как он потребляет электроэнергию. Мы вот с сегодняшнего дня опять перенастроим, перепроверили эти настройки. Он уже будет у нас с 7 утра до 9 вечера. Шәһәрдә реклама экраннары елдан-ел арта бара. Аларның эше буенча бердәм стандартлары юк ди Рөстәм Габдрафиков. Бәлки моңа игътибар итәргә һәм төгәл регламент эшләргә вакыттыр дигән фикердә ул. Клиникада экран эшен алга таба контрольдә тотарга ышандырдылар. Лилия Гатина, Фәнис Иксанов, яңалыклар. Чаллыдагы ире сәүдә үзәкләренең берсендә куллану срогы чыккан продукция күреп, бу хакта интернетта язма урнаштыра. Нәтиҗәдә шәһәрдәшнең үзен судка бирәләр. Әхәт Гайсин шушы мәсьәлә белән безнең редакциягә мөрәҗәгать итте. Ират сүзләренә караганда, ул әлеге проблемага җәмәгатьчелек игътибарын юнәлтергә теләгән. Нәтиҗәдә үзенә дәгъва килгән. Ни өчен Ләйсән Ханова сорауга җавап эзләде. Увидел просроченную колбасу, просроченный салат.
И получилось, что я отдал эту колбасу заместителю директора, ну, как обычный покупатель. Говорю, вот у вас колбаса просрочена. Хәл икенче көнне үзгәрмәгән иде дип сөйләде безгә Әхәт Гайсин. Куллану вакыты чыккан казылык та, сырлар да киштәләрдә. Моны күреп шәһәрдәшләр фактны теркәсеннәр өчен урынга полиция хезмәткәрләрен чакырта. Шунда ук үзләрен сәүдә үзәгенең куркынычсызлык хезмәткәрләре дип таныткан кешеләр дә килә. Сөйләшү барышын яшьләр фото һәм видеога төшерә. Срогы чыккан продукция сату факты турында постны алар интернетка урнаштыра. Нәтиҗәдә Әхәт Гайсинның үзен судка бирәләр. В часть кадров попал начальник службы безопасности с его слов. То есть он считает, что никакого общественного интереса это не представляет. Он говорит, что это размещалось только в личных интересах. Я считаю, что все-таки есть свежие продукты, это интерес жителей города. Сәүдә үзәге хезмәткәре үзенең фотосурәтен интернеттагы язмада күреп, судка мөрәҗәгать иткән. Ул сурәт законсыз кулланылган дип саный һәм рухи зыянны каплауны таләп итә. Әлеге очракка аңлатма бирүне сорап, без бәйсез юристка мөрәҗәгать иттек. Уведомление общественности о данном факте, оно в принципе не противоречит закону, но это должно быть сделано корректно, без использования ненормативной лексики, скажем так, и без нарушения персональных данных. Кешенең фотосурәтен үз максатларында куллану закон тарафыннан тыелган. Бу бар тик кеше рөхсәте белән генә эшләнергә мөмкин. Һәм тагын бер нәрсә, ул җәмәгатьчелеккә файда китерергә мөмкин булганда. Әхәт Гайсин сүзләренә караганда язманы алган очракта каршы ягаңа мировой килешү дә тәкъдим иткән. Тик шәһәрдәш моңа бармый, чөнки куллану вакыты чыккан продукция сату проблемасы күпләрне борчый дип исәпли. Шәһәрдәшләр дә аның белән килешә. Тавуклар менә саталар целиком индейме, тавуклардан бывало шулай отравиться иткән случайлар. Без МПда скорый белән киттеләр, анда бөтен снимокларны төшерделәр, аптырадылар. Температура держится, ул кыш көне иде, мин булалы инде, әйбәт тап карамасаң. Илтеп тә бирмибез инде кайсы вакытта. Ну, я ташыйсың инде. Минем кызым илтеп биргән булды, итләр. Покупая вот такой некачественный товар и принося домой, и получается, мы семью не накормили, и товар, и деньги, можно сказать, выбросили в мусор. Дәгъва буенча утырыш булды. Суд Әхәт Гайсин ягына басты. Бу хакта безгә шәһәрдәш үзе хәбәр итте. Шулай да проблема тулысынча хәл ителде дип әйтеп булмый дигән фикердә ул үзе. Әлеге компания кибетләрендә куллану вакыты чыккан продукция сату очраклары әле булган иде. Әхәт Гайсин. Лесенханова, Фәнис Ихсанов, Яңалыклар. Китапқа яңа сулыш республикада әлеге исемдәге хәйрия акциясе оештырыла. Ул 26 июльдә башланып, 30 октябрьгә кадәр дәвам итәчәк. Акциядә теләге булган һәркем катнаша ала. Нәтиҗәсе буларак, мәктәп китапханәләре фонды әдәби һәм фәнни китапларга тулылыначак. Иң мөһиме, китап тузмаган булсын. Акция мәктәп, муниципалитет һәм республика дәрәҗәсендә оештырыла. Нәтиҗәләр көзен халыкара мәктәп китапханәләре көнендә билгеле булачак. Мәктәпләр, сыйныфлар һәм аерым затлар арасында җиңүчеләр ачыкланачак. 20 июльдә Фихрәт Тәбиев яр буенда ТССР оешуга 100 ел тулыга багышланган велоузыш булачак. Спорт чарасы яшьләрнең Татар Республикасы барлыкка килү тарихын өйрәнүгә, кызыксынуларын активлаштыруга һәм Татарстанның тарихи үткәненә хөрмәт һәм горурлык хисләре формалаштыруга юнәлдерелгән. Велоузыш кысаларында интеллектуаль квест оештырылачак, җиңүчеләрне бүләкләү каралган. Бүгенге менәшләр, мин сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. В гипермаркете «Маяк» супер акция. Детские подгузники Хелен Харпер по очень выгодной цене. 613 рублей за 72 штуки. Ждем вас в Набережных Челнах на Хлебном проезде 36. Держи курс на «Маяк». Что с тобой? Заботиться о самых близких теперь легче. С компьютерной томографией в Татклиник. Запись по телефону 78 03 03.